أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Bütün ғаламларны юктан бар кылып, безне нигъмәтләндереп, ризыкландырып торучы бердән-бер Раббыбыз Аллаһы Тәгаләгә әйткән хәмд сана мактауларыбыз булсын. Соңгы пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллямга әйткән салават сәламнәребез ирешеп торсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Һәр берегезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм аның бәрәкәте булсын. Һәм җәмәгать Куръанул Кәримдә һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллямның хадис шәрифләрендә бар бик нык хикмәтле сүзләр. Һәм пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллямның менә бүген сөйлесе безнең хадисебез, ул аны әйткән 1400 ел элек. Һәм пәйгамбәребез моны әйткән адәм балаларына сөйләр өчен генә түгел, аны тыңлар өчен генә түгел, аны үтәр өчен. Һәм әгәр дә адәм баласы менә шушы әйберне үтәсә, ул хадисны кулланса, ул адәм баласы бик нык зур бәхеткә ирешәчәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллямның 1400 ел элек әйтүе, әлбәттә, бу аны элек карагыз. Кайсы вакытларда элек-электән бит аны әйтеп куйган. Һәм пәйгамбәребезнең хадис шәрифләрендә бар шундый хадис, аның хадисләре арасында бар мондый хадисләр, аның әйткән сүзләре һәм бар җәмәгать кудси хадисләр. Кудси хадисләр ул пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллямның сүзләре түгел, ул Аллаһы Тәгаләнең сүзләре. Һәм Аллаһ Раббул Изза безгә шушы кудси хадистә әйтә: "Минем кулым, минем турында ничек итеп уйласа, мин аңа карата шундый булырмын" дип әйтә. Икенче риваятта әйтелә: "Минем кулым, минем турында ничек итеп уйласа, мин аңа карата шундый булырмын. Нәрсә тели, шуны уйласын" дип әйтә. Өченче риваятта Аллаһ Раббул Изза әйтә: "Минем кулым, минем турында ничек итеп уйласа, мин аңа карата шундый булырмын. Минем турында яхшы уйласа, мин аңа яхшы булырмын. Минем турында начар уйласа, мин аңа начар булып күренермен" дип әйтә. Шуңа күрә без үзебезгә сорау бирергә тиешбез. Мин Аллаһы Тәгалә турында ничек итеп уйлыйм микән? Яхшы уйлыйм микән, начар уйлыйм микән дигән сорауларны бирергә тиешбез. Һәм без әгәр дә карасак шушы дингә, ислам диненә, Куръанул Кәримгә, пәйгамбәребезнең хадисләренә, без сезнең белән аңлыйбыз шуны, бу дөньяда бөтен әйбердә хәерлегә, барысы да хәерлегә. Без керергә теләгән идек бер институтка, ул институтка керә алмадык, икенчесенә кердек. Өйләнергә теләгән идек монсына, өйләндек икенчесенә. Көткән идек кызны, туды малай. Булар барысы да җәмәгать хәерлегә. Гомумән әйткәндә, бу дөньяда бөтен әйбердә Аллаһы Тәгаләдән. Шуңа күрә без булган бөтен әйбер белән риза булырга тиешбез. Бүгенге көн ул Аллаһы Тәгаләнең көне. Һәм шуңа күрә пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям безгә әйтеп калдырды: "Көннәрне, шушы гомерегездәге булган вакыйгаларны әрләмәгез, сүкмәгез" диде. "Әгәр дә сүксәгез, әрләсәгез, Аллаһны сүккән һәм әрләгән кебек булырсыз" диде. Нигә дигәндә җәмәгать, чөнки бөтен әйбер бу дөньяда Аллаһы Тәгаләдән. Ризыгыбыз да, баласы да, гаиләсе дә, сәламәтлеге дә, бөтен әйбердә бу дөньяда чыккан кояшлар, яуган яңгырлар, бөтен әйбердә Аллаһу субханаху ва тааляның кулында. Шуңа күрә җәмәгать, һәр вакыт сезнең белән яхшыны гына уйлыйк, бөтен әйберендә хәерлегә йөрик. Соңга калдың икән самолетка, ул да хәерлегә. Без үзебездән булганны үтибез дә, булдыра алганча эшлибез дә, һәм анарысын җәмәгать Аллаһка тапшырабыз. Килеп чыкмаса, димәк ул хәерлегә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.